Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин, Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. 7 ел көткән күпер Рушуган авылында үзара салым хисабына күпер ремонтланды. Мөслимдә Гурман фестивале узды. Кем җиңде, ә кем җиңелде? ГТУ күкрәк билгесе егәрлеккә иң зур бәя. Узган ялларда Рушуган авылында күпер ачу тантанасы булды. Тантаналы чарада район башлыгы Альберт Хуҗин, район активы, җирлек халкы да катнашты. Күпернең халыклар бердәмлеге көнендә ачылуы төрле милләт халыкларын берләштерү символы да. Рушуган авыл җирлеге кунакчыллыгы белән үрнәк. Биредә яшәүчеләр һәр чарада актив һәм бердәм. Бу күпернең элек тә бар иде, ләкин берничә ел инде күпер ватылды, аны ремонтларга кирәк иде. Бу әйбергә инде бик озак көтелгән вакыйга ул. Ыкның теге ягында җиләкләр бик күп, гөмбәләр җыярга мөмкинлек бар кешеләргә, печән чабарга мөмкинлек бар. Рушуган, Татсмыловка, Руссмыловка, Островка авылларын берләштерүче Рушуган авыл җирлегендә 3 авыл, Ык елгасының бер ягында, җирлек үзәге елганың икенче ягында урнашкан. Күпер булгач, авыллар арасы якыная димәк. Спасибо тем людям, которые восстановили этот мост. Спасибо нашему главе самоуправления Альбине Юнусовне Басориной за ее настойчивость, за ее такое, дело, что люди довольны тем, что мост построен, и можно будет перебраться на ту сторону Ика. Җәй дәвамында төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе күперне төзекләндерү яңарту эшен алып барды. Күперне төзекләндерү халыклар дуслыгының, бердәмлегенең матур үрнәге. Бу җирлеккә ул һичшиксез файда китерәчәк. Күрше авылларда яшәүче туганнарга, дусларга бару өчен хәзер чакрымнар киртә була алмый, ди җирлек халкы. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районда кышын юлларны кардан чистартучы оешмаларның кышкы чорга әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Район җирлегендә эшләүче төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасы техника паркы иң зур булган оешмаларның берсе. Анда барлыгы 47 берәмлек техника исәпләнә. Шуларның 26-сы кышкы чорда эшләргә көйләнгән. Кыш һәр вакыт көтмәгәндә килә. Алдан әзерлек эшләре башкарылмаса, ярык тагарак алдында басып калуың да ихтимал. Шушы максаттан чыгып, кышын юлларга сибү өчен 200 тонна тозлы ком, 10 тонна реагент әзерләнгән. Төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасындагы 5 үзбушаткыч КАМАЗ машинасы, 5 МТЗ, 3 Беларус тракторы, 2 фронталь төягеч, 1 махсус юл машинасы, 2 кар эттергеч трактор, 3 мини трактор, 2 мини төягеч техника бүгеннән Мөслим урамнарын кардан чистартырга әзер. Мөслим урамнарын без инде елда кар чистартудан арынудан шөгыльләнәбез. Шул күзлектән чыгып инде без инде октябрь, ноябрь айларында бөтен техникаларны әзерләргә әзерли башлыйбыз. Барлыгы инде безнең бу эштә безнең 25ләп, 24ләп техника катнаша. Бүгенге көндә бөтен техника да әзер, төзек, 100% дип әйтергә була. И без инде елдагыча мөслимләргә кызыллык китермичә уңайлыкларны тудырырга тырышабыз. Комиссия шулай ук Мост җәмгыятендә дә булды. Биредә дә техника кышкы сезонга тулысынча әзер. КАМАЗ машиналары, 2 эттергеч, 2 төягеч тракторлар карап, барлап куелган. Җәмгыятьтә җәй көне 30га якын кеше хезмәт куйган. Эш күләме кимү сәбәпле хәзер бераз кимегән. Безнең Мост җәмгыятендә бүгенге көндә 20гә якын кеше эшли. Җәйге сезон эшләрен тәмамлап киләбез. Менә санаулы көннәр генә калды. Соңгы эшләрне төгәлләү алдында торабыз. Берничә авылда кечкенә генә эшләсе эшләребез калды. Сезонга, кышкы сезонга кергәндә инде шулай ук техникаларның әзерлеген карыйбыз. Менә шушы бер-ике атна эчендә бөтен булган техникаларны ремонтлап, менә безнең 3 авыл советы белән договор төзелгән. Шуларны кышкы вакытта шуларны кардан чистартып торырга әзерләнәбез. Менә инде кышлар килеп җитә. Һәр вакыт беренче карлар алар көтелмәгәндә була, бозлавыклар башлана. Аннан соң безнең шундый гадәт бар бит, день жестянщика дип, водительләр дә көтмәй, шулай коммунальщиклар да әле әзрәк вакыт бар әле, әле соңрак әзерләргә җитешербез әле дигән гадәт бар. Аллага шөкер, бүгенге көндә техникалар безнең барысы да әзер, җитәкчеләр урында, кешеләре бар эшләргә. Шуңа күрә инде менә елдагыча без инде бу кар җыештыру эшләрен тиешле дәрәҗәдә иттереп алып барабыз дип. Урамнарның чисталыгы өчен җавап бирүче әлеге оешмаларга кышкы сезонда да техникалар ватылмыйча исән-сау эшләргә язсын. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Күкрәк билгесе бүген егәрлеккә бәя булып тора. Спорт мәйданчыклары, спорт залларында шөгыльләнгән егет-кызларның арта баруы, сәламәт яшәү рәвешен сайлаучы яшьләрнең арта баруына ишарәли. Мәктәп укучылары гына түгел, укытучылар да бүген ярышчы аша ГТО нормативларын тапшыра. 9 ноябрь көне Тойгелде мәктәбе укытучыларына ГТО күкрәк билгеләре тапшырылды. Безнең инде бүген балалар озынлыкка сикерәләр, челночный бег йөгерәләр, тагын отнимание туловище. Аннан соң инде безнең тагын отжимание ясыйлар һәм турникта да күтәрәләр. Укучылар инде алдан ук әйтеп куйган, әзерләнгәннәр, бик яхшы күрсәткечләр менә карап торам, күрсәтәләр. Без аларга уңышлар телибез. Спорт белән шөгыльләник, ГТО нормативын үтик. Бүгенге көндә бик күп райондашыбыз ГТО билгеләренә ия. Аларның күбесе алтын билгесе. ГТО буенча 6 баскыч исәпләнә. Мәктәп яше 5нче баскыч белән төгәлләнә. Тойгелде мәктәбендә бу көнне 28 укучы ГТО нормативларын тапшырды. Алар 5 төрле ярышта үзләренең егәрлекләрен сынады. Миңа 9 яшь, мин спортны бик яратам һәм көрәш түгәрәгенә йөрим һәм башкаларга да йөрергә мөмкин итәм. ГТО нормативларын тапшыру әлбәттә кирәк инде, ул безнең сәламәтлекне ныгытуда бик ярдәм итә һәм бездә инде балачактан ук, укучы чагыннан ук шушы нормативларны биреп бардык. Һәм инде барлык укытучыларыбыз да хәзер биреп бара, һәм инде безгә карап укучылар да дәртләнеп эшлиләр. ГТО нормативларын тапшырырга теләүчеләр ГТО сайтында теркәлергә тиеш. Аннан соң уен саны билгеле була. Нормативлар махсус ГТО мәйданчыгында тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Киләчәк паркында Минем гаилә муниципаль конкурсының йомгаклау туры үтте. Бәйге 5 этапта узды. Финал өлеше Гурман фестивале дип исемләнде. Бу чарада районыбызның уңган гаиләләре аш-су әзерләү буенча үзләренең көчләрен сынашты. Финалга узган Шәйгардановлар, Салиховлар, Вәлиевлар гаиләләре бәйрәмгә килүчеләргә ачык һавада әзерләнгән ризык тәкъдим итте. Концерт номерлары белән чарага бәйрәм төсе өстәде. Бүгенге бәйге инде менә алар үзләренең осталыкларын күрсәтеп, аш-суга булган осталыкларын күрсәтә. Һәркем үз өстәле янында, әбиләре дә килгән, әти-әниләре дә килгән. Һәм бүген бергәләп инде менә шушында бәйрәм ясап, гаиләләребезгә конкурска матур нәтиҗә ясап, без инде җиңүчеләрне билгеләячәкбез. Мондый чаралар гаиләләрне рухи яктан ныгытып кына калмый, гаиләң белән горурлану хисләре дә тәрбияли. Айгөл һәм Айрат Шәйгардановлар фестивальгә килүчеләрне учак өстендә пешкән коймак, шайгу таба дип исемләнгән гаилә ризыгы белән сыйлады. Гармун уйнап, жюри әгъзаларын моңлы җырлары белән каршы алды алар. Без өстәлне бүген үзебезнең өстәлебезне табигый материал дип әйтик инде, табигый әйберләрдән ясадык. Тарелка урынына менә бүкән кисеп бүкән куйдык. Без инде үзебезнең гаиләбез белән җиңүебезгә ышанып калабыз. Жюри әгъзалары бу бәйгенең гаиләләрне тагын да берләштерүен, һәрберсенең әзерлек дәрәҗәсе югары булуын билгеләп үтте. Гурман булгач инде ул безне бүген алар эксклюзив, изысканный дип безне ничек дип әйтим инде, удивлять должны диясе килә инде. Һәм инде менә гурман булгач учакта төрле-төрле ризыклар пешерәләр. Һәм инде безнең уңган хуҗабикәләребез шундый матур итеп өстәлләр әзерләп, шунда көчләрен сынашалар. Бу гаиләләргә инде уңышлар теләп каласы килә. Гөлназ һәм Ринат Салиховлар гаилә почмагын чиккән сөлгеләр фотокүргәзмә белән бизәгән. Салиховлар фестивальдә хашлама пешерде. Сарык ите, яшелчәләр белән пешерелгән ризыкны һәркем авыз итә алды. Гурман фестивалендә Салиховлар иң актив гаилә номинациясендә җиңүгә иреште. Без Минем гаилә конкурсында катнашабыз. Без гаиләдә бишәү, ике кызым һәм бер улым бар. Улыма әле 3 ай гына, шуңа күрә без аны монда алып килмәдек. Гаиләбез бик тату, актив, конкурсларда еш катнашабыз, җиңүләр яулыйбыз. Конкурста ризыкны тәмле һәм оригиналь итеп әзерләү генә түгел, ризыкны табынга тәкъдим итү эстетикасы, концерт номерлары да аерым бәя алды. Октябрь авылының Вәлиевлар гаиләсе иң ихлас гаилә номинациясендә бүләкләнде. Вәлиевларның өстәле гадилеге белән аерылып торды. Вәлиевлар жюрины учакта пешкән тавык һәм бәрәңге шулпасы белән сыйлады. Без Октябрь авылыннан килдек, Вәлиевлар гаиләсе. Безнең гаиләдә инде 5 кеше, 2 кызыбыз, 1 улыбыз бар. Октябрь авылында бик тату, матур гына яшәп ятабыз. Бәйге яшьләр сәясәте өлкәсендә социаль әһәмиятле проектларны гамәлгә ашыруга юнәлтелгән грант акчасына оештырылды. Шәйгардановлар иң иҗади гаилә номинациясендә җиңүче һәм Минем гаилә муниципаль конкурсының төп җиңүчеләре булды. Аларга көнкүреш техникасы кибетенә 30 мең сумлык сертификат, мактау грамотасы һәм күчмә кубок тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызга эшлекле сәфәр белән Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев килде. Җәмигъ мәчетендә мөхтәсибәт эшчәнлеге белән танышканнан соң ул Мөслим районы имамнары белән очрашты. Район башлыгы Альберт Хуҗин белән әңгәмә корды. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның җирлегебезгә беренче тапкыр килүе түгел. Ел саен мөслимлеләр белән очрашып, үгет нәсихәтләрен биреп китә. Быел да район халкы аның вәгазьләрен көтеп алды. Мин Җәлил хәзрәтнең вәгазьләрен бик яратып тыңлыйм. Китапларын алып укыдым, һәрбер чыккан китабы белән танышып барам. Бик яратам. Менә динне шундый гади итеп, гади мисаллар белән безгә аңлаешлы иттереп аңлата. Күңел түрләренә барып җитә аңлаткан сүзләре. Бүген дә бик теләп, бик көтеп килдем Җәлил хәзрәтнең вәгазен тыңларга. Дин кардәшләребезнең эшчәнлеге белән танышырга Лениногорск, Сарман районы мөхтәсибәтеннән дә кунаклар килгән иде. Район мәдәният йортында зур залда оештырылган кичәгә халык күп җыелды. Бүген менә безнең җирлеккә үзебезнең баш казыебыз Җәлил хәзрәт Фазлыев безгә бүген инде кунакка килде. Һәм менә шушыннан файдаланып, бүген инде мәдәният йортында без инде өлкәннәребезне дә чакырып, балаларыбызны да чакырып, тагы иманыбызны ныгыту, рухыбызны ныгыту максатыннан әхлак тәрбиясен тагы да үзебезгә балаларыбызны шул юнәлештә тәрбияләү максатыннан бүген инде менә шушындый матур вәгазь кичәсенә, тәрбия кичәсенә чакырылдык. Җирлегебездә балаларыбызның тәрбиясенә, үсеп килүче буынга тәрбия бирү иң зур максатларыбызның һәм бурычларыбызның берсе булып тора. Бүген бирегә 8-9 сыйныф укучыларының килүе дә әхлак дәресләре кысаларында чираттагы дәрескә Җәлил хәзрәт белән очрашуга килделәр. Җәлил хәзрәтнең җиңеллек белән динне аңлатуы, тормыш көнкүрештәге рухи әхлакый мәсьәләләр хакында сөйләве күпләрнең күңелен әсир итә. Бу көнне ул мәңгелек темаларга, балалар тәрбиясе һәм гаилә кыйммәтләрен саклау мәсьәләләренә кагылды. Менә шушы дүрт мәсьәләдә читенлек килеп чыга икән, семья мәсьәләсендәме, балалар мәсьәләсендәме, дуслар мәсьәләсендәме, ризык мәсьәләсендәме, без Аллаһ Тәгалә белән ике араны тикшерергә, төзәтергә кирәк. Җирлегебездә мәчетләр күп. Намаз укырга, дини йолаларны җиренә җиткереп, Аллаһыбыз кушканча яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ләкин яшьләребезне дөрес тәрбияләмәсәк, аларның тиздән бушап калуы ихтимал. Шуңа күрә милли, дини аңыбызга кайту бик мөһим. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар да мультфильм төшерә, бу эшне алар аеруча тәмләп башкаралар. Без яшь мультипликатор республика конкурсында Метрей башлангыч мәктәбенең Фантазия мультстудиясе Чукмар белән Тукмар мультфильмы 3нче урынны алды. Кечкенә балаларның әвәләп ясау белән кызыксынуын, әлеге шөгыльнең вак кул моторикасын, иҗади күзаллауны үстерүен истә тотып, тәрбияче пластилиннан ясалган фильмнарга туктала. Иң элек балалар белән ошаган әкиятне сайлап алалар, аннары геройларны әвәлиләр. Иң авыр өлеш фотосурәтләр төшерү икән. Фотокамера урыннан күчсә яки геройны әз генә күчерсәң, мультфильм барып чыкмаячак. Шуңа күрә бу эшне мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче балалар башкара. Безнең мәктәбебездә фантазия студиясе инде күп еллар эшли. Без бергә-бергә коллектив белән бергәләп эшләгәнгә генә шундый зур уңышларга ирешәбез. Мультфильм төшергәндә дә, видеофильмнар төшергәндә дә беребез балаларны әзерли, кемдер сюжет яза, кемдер компьютерда эшкәртә. Һәм инде без бөтенебез бер булып эшләгәнгә күрә генә шундый зур уңышларга ирешәбез. Мультфильмнарны инде без пластилиннар белән төшерә башладык инде. Башта һәрбер движениене, һәрбер хәрәкәтне ул пластилинны аерым ясатып балаларга, шуның һәрбер хәрәкәтен аерым-аерым кадрларга төшереп, аннан соң шул кадрларны бергә җыеп, шулай итеп тулы мультфильм барлыкка килде. Мәктәптә Күчтәнәч театр түгәрәге дә эшләп килә. Түгәрәктә шөгыльләнүче балалар елда Театр как театр республика бәйгесендә катнашып призлы урыннар яулый. Без килгән көнне яшь артистлар Абдулла Алишның Сер тотмас үрдәк әкиятен сәхнәгә куйды. Дуслар, сөйлим сезгә бер хикмәт, булган хәл түгел әкият. Аучыдыр минем хуҗам, Чыгып йөри кырларга. Курчак театрына йөргән, театр түгәрәгенә йөргән балалар безнең инде сөйләмнәрен үстерәләр, сәхнәдә үзләрен дөрес тоту, кеше белән аралашу һәм гомумән инде тормышка әзерләнәбез, әзерлибез инде балаларны. Шуның өчен без балаларны сәхнәгә бастырырга, чыгарырга тырышабыз. Балалар бакчасында һәм мәктәптә үткәрелүче шөгыльләрдә дә тәрбияви мультфильмнар еш кулланыла. Дөрес сайлап алынган фильм балаларның күзаллавын үстерергә, әйләнә-тирә дөнья белән танышырга ярдәм итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Балачак сүзен ишеткәч, күпләр авылда әби-бабайлары янында үткәргән вакытларын искә төшерәдер. Иске Вәрәш авылында гомер итүче Рәйсә Хәсаншина йортына аяк басу белән үзеңне ерак үткәннәргә сәяхәт иткән кебек хис итәсең. Иске Вәрәш авылында гомер итүче Рәйсә апага әби дип әйтергә тел дә әйләнми. Җыйнак кына гәүдәле, тере, йөгереп кенә йөрүче, якты йөзле, шаяртырга яраткан райондашыбызга 92 яшьне кем бирә? Сәламәт һәм озын гомерле булуның сере туктаусыз хезмәттә, дигән фикердә Рәйсә апа. Озак яшәүнең һәм менә шушылай сәламәт яшәү рәвешенең сере нәрсәдә? Күп эшләүдә. 9 яшьтәем, әткәй сугышка киткәндә иеме? Шунда әнкәйләр алар төннән төнгә йөрделәр эшкә. Безне күрмәделәр дә ул вакытта эшнең сугыш вакыты бит инде. Шушылай буй җитмәгәчтен морҗага, Казанга җитмәгәчтен эскәмбия тартып, морҗаны, казанны чистартып, су салып, әнкәй кайтканчы казан өстенә ягып торадыр им. Рәйсә апа ул безнең бүгенге көндә дә шушы элеккеге йолаларны хөрмәт итеп яши. Ул үзенең өендә шушы мичне дә сүтмичә, безнең хәзер дә тәмле коймаклары белән, мич коймаклары белән сыйлап, шул үзенең рецептлары белән бүлешеп яшәп ята. Моннан 70 ел элек Тойгелде авылыннан Иске Вәрәшкә килен булып төшә Рәйсә апа. Тормыш иптәше данлыклы тракторчы Таһир белән ул колхозда эшләп йөргән вакытта таныша. Рәйсә апаны ул халкы уңган аш-су остасы буларак белә. Туйларга, мәҗлесләргә Рәйсә апаның мичендә пешкән бәлешләргә бүген дә ихтыяҗ зурдан. Бу мичнең сере шул, кызым. Бу дөньяга ышанып булмый дип, аннан былай хатын-кыз морҗаны сүтеп булмый. Авыр бит инде, балалар инде кайта китә. Бу кайчагында мин туй кешеләренә дә бәлешләр пешерәм. Бирәләр дә инде, киләләр дә. Алты шулай бәләкәй бәлеш сыя нигә мичкә. Шулай итеп аларның заказларын үтәштерәм, шулай ягып, мичкә ягып. Рәйсә апа безнең авылыбызның аяклы тарихы ул. Аның кул эшләмәләрен һәрвакыт күргәзмәгә алып барабыз. Рәйсә апа коймакларны да махсус рецепт белән пешерә. Коймак камырына саласы катыкны ул башта газ өстендә җылытып ала. Мичтә пешкән коймаклар аеруча тәмле шул. Табагачы да 100 яшәр икән Рәйсә апаның. 52 елның килен булып төштем бит монда. Ул вакытта газ әйберләр, газ бит ул 92 елда керде менә. 92 елны өйләргә, аңынчы ашарга пешергә бер 4 ел алдан пешергән инде без ул өйгә кергәнче. Һәдия әбинең табагачы. Әнә теге якта өстәл, 100 еллык өстәл. Шул әбинең малае ясаган армиягә киткәндә. Рәйсә апа сугыш чоры баласы. Сугыш башланып 9 яшендә әтисез калган кызга әнисе ышанып, бер айлык сеңлесен калдырып эшкә чыгып китә. Ул вакытларда башка чара да юк. Әнисе сыер җигеп көлтә ташый. Ул арада Рәйсә мичтәге казанга көчкә үрелеп дигәндәй су тутыра, аннары мичне ягып җибәрә. Әнисе кайтуына казандагы су җылына тора. Кечкенәдән дөнья көтәргә өйрәнә кыз. Бүген дә ул язмыш сынауларына бирешмичә гомер кичерә. Рәйсә апа тормышның бары тик матур якларын гына күреп яши. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашам. Реклама блогыннан соң сезне иманыбызга кайтыйк тапшыруы көтә. Детям нужно, очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия и в ямку бых. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Кабатланмас язмышлар һәм язмышлар тудырган ялгышлар. Тормыш чынбарлыгы, беркем аңламас халәт һәм бәхәсе юк кичерешләр. Болар барысы да Шәһри Казан язмыш гәҗитендә. Язылырга ашыгыгыз. 16+. Зурлап дәүләт хисабыннан юл салалар үр ягыннан. Җитәкли белгәндәй эшне Галиев бу төзелешне. Берүк сроклар үтмәсен, юл читкә кереп китмәсен, эшкә алыйк яхшы прораб. Минем малай куяр ярап. Кирәк эшне тапшырырга, юл юк. Вагон гына тора. Түрә телсез тора катты. Ярсып улын сүгеп атты. Юлың кайда, күзле бүкән? Акча читкә күбрәк киткән. Кыек якка китмим дисәң, гадел юлны сайла икән. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хөрмәтле мөслим, мөслимә, дин кардәшләребез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббул Иззә һәр барчаларыбызны да бу дөньяга килгәннән соң тәрбияли. Үзенең рәхмәтен, үзенең нигъмәтен безгә ирештереп тора. Һәм без кешеләр буларак бу дөньяда яшәгәндә иң әүвәл Аллаһ Раббул Иззә белән элемтәне ныгытырга тырышабыз. Һәм бу безнең эшләребезне, гамәлләребезнең иң өстенгесе һәм иң әүвәлгесе булып тора. Һәм шулай ук безнең яныбызда булган, безнең белән һәрдаим һәм һәр көнне күрешә торган кешеләр белән дә Без, әлбәттә ки, элемтәбезне ныгытырга, камилләштерергә тырышырга тиешбез. Бервакыт Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә сорау бирделәр. Я Аллаһның илчесе, кемнәр яки нинди төркем кешеләр керерләр җәннәткә һәм алар күп булырлар? Ул да исә, кем җәннәткә керүчеләрнең арасында нинди сыйфат булыр аларның арасында иң күбе? Кайсысы сәбәпле аларга Аллаһы Тәгалә җәннәт ишекләрен ачачак? Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм җавап бирде. Тәкъвалла вә хуснуль холук диде. Ике сыйфат. Беренчеләре, кайсылары Аллаһның газабыннан куркалар, Аның дөрестән дә безгә газабы булачагы икәнлегеннән һәм дөрестән дә аның безгә карата сорау алачагыннан куркалар. Һәм шуның өчен үзебезнең гамәлләребезне без нишлибез? Дөреслибез, камилләштерәбез. Кайчан безнең күңелебездә бар үзенә күрә бер курку. Ә ул курку кем өчен кирәк? Безнең өчен кирәк. Чөнки шул курку безне бастыра, Безне урыныбызга утырта һәм дөрестән дә бу дөньяда яшәгәндә дөрес итеп атларга, дөрес итеп фикерләргә ярдәм итә. Икенчесе нәрсә диде пәйгамбәребез? Хуснуль хулк. Ул да исә яхшы холык диде. Уйлап карыйк әле, җәмәгать. Пәйгамбәребез әйтмәде ниндидер зур биналар төзү, күп итеп садакалар бирү, ниндидер зур изге гамәлләр кылу дип юк. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Яхшы хәерле холык. Һәм шушы хәдис шуның белән тәмам да. Ике сыйфат, әгәр дә без үзебездә булдырыбызга тырышабыз икән, шуларның өстендә эшлибез икән һәм алар икесе дә бәйләнгән. Чөнки кеше үзенең камил хәерле рәвештә тота алмый, дөрес рәвештә халкын, тәрбиясен булдыра алмыячак, әгәр дә аның Аллаһ белән элемтәсе дөрес булмаса. Әгәр дә ул үзенең күңелендә Аллаһның исемен Әр-Ракыйб, күзәтеп торучы дигән сыйфатын, исемен үзенең күңелендә тотмаса, ничек аның холкы яхшы булачак? Шуның өчен менә бу ике сыйфат алар бергә һәм икесе дә алар бер караганда авыр кебек тоела, әмма икенче караганда, субханалла, бу бит Аллаһның зур безгә карата биргән җиңеллеге. Икенче хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шулай ук хәбәр итә. Минем яратканнарым ди, Ахиббаикум. Ва акрабакум иләйя мәҗлисән яумәл кыямә, һәм иң якыннары кайсылары кыямәт көнендә минем белән бергә булучылар, кемнәр диде? Әхәсинукум әхлака. Шулар кайсылары үзләренең холыкларын яхшыладылар, камилләштерергә тырыштылар, шуның өстендә эшләделәр. Нинди зур дәрәҗә! Субханаллаһ. Менә бит безнең динебезнең, ислам диненең максатларының берсе һәм асылгы максатларының берсе һәм пигамбәребезнең килүенең дә сәбәпле яки ни өчен килүенең асылгы зур бер тарафы, ул да исә кешеләрнең холкын, тәрбиясен яхшы тарафка үзгәртү. Һәм уйлап карыйк, кем бу дөньяда үзенең холкы өстендә эшләгән, аны камилләштерергә тырышкан һәм аның яхшы холкы булган, Кыямәт көнендә ул пигамбәребез белән булачак. Һәм пигамбәребез аны әле нәрсә дип әйтте? Минем яратканнарым дип атады. Хәтта безне күрмичә дә. Субханаллаһ. Без һәрбарчаларыбыз да гыйлем алабыз, шулай бит. Мәктәптә дә, институтларда да, бүтән уку йортларында да. Һәм нинди генә гыйлем булмасын, ул гыйлем нәрсәгә каралган? Ниндидер бер һөнәрне өйрәнү. Шулай бит. Нинди гамәлләр кылу. Яки ничек моның белән кулланырга. Ничек ниндидер фәннәрне дөрес белергә. Һәм ничек иттереп мөгамәлә төзергә дигән бит фәннәрне өйрәнәбез. Дөрес итеп укырга, дөрес итеп кешегә мөрәҗәгать итәргә һәм башкалар алар бик күп. Әмма нәрсә кирәк соң безнең бүгенге көнгә, иң әүвәл безнең балаларыбызга һәм иң әүвәл шулай ук үзебезгә үк, ул да исә безнең эчтәге халәт. Ул да исә безнең эчтәге күңелнең халәте. Нинди ул һәм нинди дәрәҗәдә? Әйе, тәнебезне кайгырту, дөньябызны кайгырту өчен нинди генә Китап юк, нинди генә аудиолар юк, нинди генә видеоязмалар юк, алар бар, алар күп, без аны өйрәнә алабыз, туплый алабыз, тырыша алабыз, каядыр сәфәр кылабыз, чит илләргә чыгабыз. Ә күңел нәрсә микән безнең? Күңелдәге безнең холкыбыз Аллаһка һәм кешеләргә карата нинди дәрәҗәдә микән? Менә шунарга игътибар итсә идек. Һәм дөрестән дә бу бит зур дәрәҗә. Кешенең хәерле холкы булуы иң әүвәл үзебезгә үк файда. Без үзебез ләззәтләнәбез. Без кеше белән тиз арада әңгәмәгә керәбез, аның белән хәбәрләшәбез, сөйләшәбез. Кешеләргә карата, безгә карата хөрмәт булачак. Алар безләрне күргәндә һәм гомумән, менә уйлап карыйк әле, бар бит безнең якыннарыбыз, кайсыларының холкы яхшы. Алар белән утырырга да, сөйләшергә дә, ниндидер эш алып барырга да, каядыр сәфәр кылырга да без теләп барабыз. Ни өчен? Чөнки аның холкы мөлаем һәм хәерле. Һәм шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ Раббул Иззә һәрбарчаларыбызны да холыкларыбызны камилләштерергә насыйп итсен. Үзебезнең күңелләребез белән эшләп, Аллаһка карата дөрес мөгамәләдә булып, кешеләргә карата хәерле мөнәсәбәттә булып, хәерле тәрбия, холык белән гамәл кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Ил-көннәребезгә тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман нурлары Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдих, нәшһәдү ән ла илаһа илля әнтә вә нәстәгъфирука вә нәтубу иләйһи.